Сен шунлап интервью аласың менен шунлап менен эме тәртип 5 булырга тиешрак. Сиздин башыгызда блендер белән булай иткән. Ничегрәк үтте әлеге проект? Говорит по-татарски. Yolqın, Sobantuy, Salovat Көпірі, Тәртип ФМ, Китап ФМ, Татар радиосы, Барс Медиа, Бим радио, Татарстан Ньюс. Бұлар бүгін бүтінісі де бір жерде. Сәбәбі Татмедиа ұйыштырған медиа ресурслар көргәзмәсе. Нәрселер келіп шыққанын сіз қазір өзіңіз көрерсіз, ишеттерсіз. Киттік. Бу безнең бит инде Тәртип радиосының аның слоганы үткәннән көткәнгә күпер дип аталаймы. Менә сез моны күрәсез. Менә бу үткән булса, менә монсы көткәне бүгенге көн әйе уйнап тора. Ләкин барбер асылын югалтмаган дигән сүз. Безнең бурыч та шул бит, саклап калу. Татар халкының тамырыннан килгән бөтен гореф-гадәтләрен, культурасын, мәдәнияте була инде безнең име тарихын, тамыры белән иң яхшысын гына бүгенге көнгә җиткерәсе килә. Заманча медиа ресурс нинди булырга тиешсең ул? Ул сыйфатлы булырга тиеш. Беренче чиратта. Аның профессиональ композитор язган әсәргә чын шагыйрь сүзләре булырга тиеш. Халыкчан күңеленнән чыгарып күңеленә җиткерә торган җырчылар булырга тиеш. Ә сәхнәдә Аллаһ Тәгалә сайлап талант биргән кешеләр чыгып, халыкның милли хәзинәсен буыннан-буынга җиткергә тиеш. Мен әйткәндә, нидер яңа технологиялар, яңа төрле алымнар чыкса да, дөрес эшләүче медиа ресурсларның аларның максаты бер, менә шушы җәмгыятьне тәрбияләү, нинди генә технологиялар, нинди генә алымнар булса да, ул бары тик аның бирү яки тарату чарасы гына, асылы бер. Менә безнең Тәртип радиосында кушымталары, подкаст системалары булдырылды. Татар өчен җан аткан, татарның тарихын, татарның үз аңын үзендә тойган кеше теләсә кайсы сулар белән кабул итә алачак. Сынап карамакчы булалар мине. Сынатмабыз. Бунысы минем дустым. Кышаклагыз. Нурбек инде. Юрка. Сез аның белән әшнәләр мәлә бик яратып сөйләшәсез. Кой, Фәнис агай рулен. Сезнең башыгызда блендер белән булай иткән. Фикерләрем шул булды. Күрәсегез килмиме бу кешене? Радик Юльякшин үзе сәхетле бул дустым. Апош кечкенә, Апош Габдул Тукай. Татармы, русмы? Татар. Гүзәл Яхина. Дөрес. Күнә җавапларга, сорауларга җавап булмады, суперприз булмый, инде гафу итегез. Китап радиосы гомумән Татарстанда һәм Казанда иң яшь радио. Аңа ни бар 3 атна. Заманча медиа ресурсның булырга тиеш аудиториясе. Ул каралырга, тыңланырга, укылырга тиеш. Чөнки аудитория төрле. Әгәр дә син аудиторияны белмисең икән, кем икәнен, исем белмисең икән, аңа ничә яшь икәнен белмисең икән, аның шөгылен белмисең икән, ни белән шөгыльләнгәнен белмисең икән, синең масса күләм мәгълүмат чараң сөткә эләгәчәк. Молокога эләгәчәк. Шуңа күрә молокога эләкмәсен өчен иң элек аудиторияны тикшерергә, белергә һәм үзең өчен аны формалаштыра белергә кирәк. Һәм аннан соң инде материал җыюансы тәҗрибәле кешегә, опытный кешегә бернинди авырлыгы да юк. Күбрәк заманча медиа ресурс ул интернетка таба юнәлгән булырга тиеш. Яшьләрне интернет аша җәлеп итеп, минем кире кайтарасым килә шушы ук элеккеге радиостанция эшчәнлегенә. Элек модада булган әйбер үз вакытында модада булып, вакытлы чагына чыгып тора дип уйлыйм мин аны, һәм кире кайтыр дип ышанасы килә. Шуның өчен тырышыйк дип өметләнәм мин. Менә без ел сайын үсәбез дибез, әйме? Әле заманча медиа ресурсның әле даже предпосылок пока нет. Әле менә барга да үсәргә. Шуңа карамастан менә хәзер инде үсеш бар тел турында, хәзер без уйланабыз. Контент кирәк дип элек бит кеше безнең ачуланадыр. Карар әйбер юк, тыңлар әйбер юк. Хәзер, пожалуйста, карагыз, укыгыз, барыгыз, уйнагыз, эшләгез. Кадерле дуслар, мен бит рус малай татарча белмибез генә беләм. Эзгенә. Артем, сөйләп җиб бер әлеге үзегезнең стенд турында. Нәрсәләр монда, нәрсәләр тәкъдим итәсез? Говорит по-татарски. Представляем коммерческую радиостанцию на, так сказать, государственной тусе. Ну, поскольку мы самые веселые ребята из представителей коммерческих структур, так сказать, нас бросили на фронт. Нас лишили сегодня с утра эфира прямого, да, и мы вот... Слушайте, ну вы прикольно сделали, вы первые и здесь тоже, да? Да, получается, что так. Вопрос такой, радио не умирает? Нет, радио вообще не умирает. Вообще ни разу, потому что радио — это тот момент, который здесь и сейчас. Вот это всегда можно сделать, не откладывая в долгий ящик, и послушать то, что происходит вот сию секунду. И люди пока будут ездить в автомобилях, они будут слушать радио. Пока есть автомобили, да, мы живем.
Моны күргән сайын балачак искә төшә. Балаларны яратырга кирәк. Без бит балаларыбызга иң тәмлесен, иң татлысын бирәбез. Һәм журналда да иң тәмле әйберләр генә бирелә. Инде Сабантуй журналының тарихы 96 ел. Әлбәттә, журнал ул бүген көндә журнал гына түгел. Без бик зур медиа булдырабыз бүген көндә. Һәм бүген Өр-Яңа Салаватик каналы ачылачак. Бүген менә хәзер беренче видео. Мин түгел беләм. Ул бик популяр булачак. Как называется падающая башня в центре Кремля? Сюмбеки. Правильно! Рахмет Матуров. Зурус!